Достар, туганнар һәм почти туганнар, сәлам сезгә. Кырым якларыннан, төгәлрәк әйтсәк, хан сараеннан, Кырым татар ханнарының резиденциясе булган 2 гасырдан күбрәк вакыт аларның гади тел белән әйткәндә оясы булган һәм бөтен идарә алып барылган нәкъ менә шушы урыннан. Минем инде монда 2 тапкыр моңарчы булганы бар иде. Ул чакта да реконструкция бара иде. Хәзер дә реконструкция бара. Кайчан бетәр микән бу реконструкция дип сорасагыз, безгә ул сорауга җавапны әйттеләр. Мин сезгә шулай бу сорауга җавапны ирештерермен. Әйдәгез, минем әзерләгән репортажны карап китик әле. Якынлашабыз хан сараена. Хан сараеның бу җирләрендә су булган, ләкин хәзер су юк. Хан сарае һаман да реставрациядә. Аның менә бу җирендә бу ярны һәм хан сараен аерып торган зур бер ярым чокыр су булган, ләкин хәзер су юк. Мин хәтерлим, без хан сараена менә бу яктан керә идек, ләкин күрәсезме, язылган 9-дан 5-кә кадәр эшли. Ход Космодемьянскадан уң яктан борыласы. Әйдәгез, хәзер ул якка барыйк. Менә бу һаман да теге ярым. Инде ничә тапкыр булганым бар бу хан сараенда. Һаман бер туктаусыз реставрация үтә, бер туктаусыз ремонт. Белмим, нәрсә шулай кадәр озак эшлиләрдер. Менә бу хан сараеның, менә бу күренеп тора, яңартылган өлешләре ак төстә. Бу менә күрәсең, менә шушы куркыныч диварны ремонтлыйлар. Нинди гади генә ишек. Бу ишек аркылы кирип булмый. Менә монда йозак эленгән. Әйдәгез, ярык аркылы карыйкмы нәрсә анда? Юк, күренми. Хан сарае каршында кафе. Менә монда ярым. Без экскурсияга барып җитмәдек, хәзер сорыйсы булыр. Ни өчен су юк? Кая киткән микән бу су? Бик каты эчемдә пешерә. Менә шушыннан керәсе хан сараена. Керү бәясе 200 сум, ләкин чират шул кадәр әкрен бара. Беләсезме ни өчен? Чөнки бик әкрен хезмәт күрсәтәләр монда. Нык озак, нык әкрен. Чөнки олы яшьтәге бер апаң утыра монда. Менә ниһаять чират җитте безгә дә. Менә шулай маташа, тегеләй әйтә, былай әйтә, һәм шуның өчен бик озак җәмәгать. Хан сарае 16 гасыр башында салына. Аның белән бергә Бакча сарай шәһәре дә зурайганнан-зурая. 1736 елда монда бик зур янгын чыга, күп нәрсә күлгә әйләнә. Шуннан соң корылманы өр-яңадан торгызалар. 18 гасырда Кырым Россия империясы составына кертелгәч тә хан сарае архитектурасына үзгәреш кертелә. Минем артымда хәзер ягышмасын өчен әйтәм, монда урысча язылган Бөек хан җами, Бөек хан җами. Зур хан мәчете дип атала. Бу хан сараеның беренче корылмасы була, һәм ул бөтен Бакча сараеның төп мәчете була. Һәм күз алдына китерәсезме, ул бүгенге көндә дә бу мәчет Бакча сараеның төп мәчете булып тора, һәм бу бүгенге көндә дә эшли, ләкин сирәк ачыла. Беренче катында гадәттәгечә ирләр намаз укый, икенче катында хатын-кызлар. Без хәзер менә без мәчетнең бер урынына, икенче катта урнашкан, монда хан килә торган булган ханның ложасы. Мәчетнең бүгенге тел белән әйтсәк балконы бу. Мәчетнең тышкы ягыннан текә баскычтан керерлек итеп эшләнгән. Анда ханнар һәм аларның гаилә әгъзалары намаз укыган. Бина эче күз явын алырлык матур витражлар, плиткалар белән бизәлгән. Кырым ханлыгы чорында барлыгы 48 хан идарә иткән. Без хәзер хан сараеның зиратында һәм бу территорияда җирләнгән бары тик 48 ханның 9-ы гына. Калган ханнар җирләнгән элеккеге Госманлы империясы территориясында, кайберләре Бакча сараеның төрле-төрле өлешләрендә. Һәм игътибар итсәгез, монда ирләр белән хатын-кызларның каберләре аерыла. Аларны аерып була кабер ташы буенча. Ирләрнең кабер ташлары чалма белән бизәлгән булса, хатын-кызларныкы фест дип аталган баш киеме белән. Ремонт бара дип әйткән идем. Узган елларда бу кадәр үк түгел масштаб. Хәзер әнә ничекләр итеп бөтен җирдә ташланган махсус җәймә белән. Карагыз, нинди матур
бизәкле капкалар. Тоткалары нинди матур. Мин хәзер бөтен дөньяга билгеле булган Бакча сарае фонтаны янында. Интернетта язганнар иде, аның янында һәрвакыт туристлар ташкын булып килә, агыла, фотога төшә һәм дөрестән дә нәкъ шулай. Пушкин Бакча сарайга килә, ләкин Бакча сарайдагы фонтан турында ул инде Петербургта чакта ишеткән була. Ул монда килә һәм бу фонтанга озаклап карап тора һәм аның янына ике роза алып килә. Бүгенге көндә дә розаларны һәрвакыт яңартып торалар. Бакча сарайга беренче һәм бердән-бер килүе була, аның бүтән ул килми, ләкин аның бу килүеннән соң бөтен дөньяга инде билгеле булган Бакча сарай фонтаны, Бакча сарайский фонтан дигән поэма языла. Һәм күпләр минемчә бу хан сараена нәкъ менә шушы фонтанны күрергә дип килә дә. Ниһаять, миңа да туристлар таралганнан соң монда килергә насыйп булды. Фонтанның суы ташкын булып акмый, тамчылап кына ага. Күз алдына китерәсезме, ничә миллион кеше килгән фонтан янында. Менә мин дә хәзер утырып торам. Александр Сергеевич Пушкин булган һәм монда килеп шушы хозурланган фонтан янына инде менә мин дә, сез дә, әйтченең бөтен тамашачылары бергә хозурланабыз. Күреп калагыз, яме? Хан сарае тирәсендәрәк Хан сараендагы әнә Бакча сарае фонтанының төп-төгәл күчермәсен очратырга була. Тегендә Бакча сарайдагы фонтан була торып, монысы нәрсәгә кирәк булгандыр? Шайтан белсен. Пушкин үзенең поэмасы аркылы Бакча сарае фонтанын шул кадәр популярлаштырган, аның күчермәләрен, ягъни копияларын бай кешеләр үз йорт тирәләренә ясаткан. Кырымда гына түгел, Санкт-Петербургта да очратып була су сиптерүче бу матур корылманы. Фонтанга карап хозурланганнан соң без инде команда монда бөтен җирдә реставрация бара, күрәсез, бөтен җирләре яшел тукма белән тышланган. Ләкин реставрация нишләптер бик күренми әле монда бик каты эшләгәннәре. Менә мин чагыштырам. Әлеге дә бая Казан, Татарстан, Мәскәү белән берәр максат куйсалар, реставрация ясарга көне-төне эшлиләр. Ә монда нишләптер бик күренми эшләүчеләр. Бәлки ял көне булганга шулайдыр. Шуңа күрә бик озакка сузылгандыр да инде ул реставрация эше. Хәзер безне алып барырга тиешләр гарем булган, хатын-кызлар җыелган урынга. О, менә карагыз, хәзер мин сезгә күрсәтәм реставрация эшләренең ничек барганы һәм нинди бик мөшкил хәлдә булган бу хан сарае. Карагыз. Нинди хәлдә булганы, моның түбәләре, нигезләре шаккаткыч. Бу безнең заманында бит Казанның 1000 еллыгына әзерләгәннәр, Казан Кремлен. Менә шул вакыттагы шикелле булмаган микән? Ислам кануннары буенча торак җир ике өлешкә, ирләрнекенә һәм хатын-кызларныкына бүленгән. Хан сараенда да мондый бүленеш булган. Хатын-кызлар өлеше гарем дип аталган. Хәрәм сүзеннән барлыкка килгән. Гарәп телендә тыелган дигән мәгънәне белдерә. Хан сараеның гарем комплексы 4 бинадан торган. Шуның өчесе 19-нчы гасырдагы янгын вакытында юк булган. Сакланып калган бинада исә 3 бүлмәне күреп була. Хан сарае гаремы турында мәгълүмат бик аз сакланган. Сәяхәтчеләр дә, сәясәт эшлеклеләре дә, ягъни гаремдагы хәлләр турында нинди дә булса мәгълүмат теркәп калдыра алырлык кешеләр үтеп керә алмаган монда. Шушы бүлмәдә реставрациядан соң бер караганда тапшырганнар, ләкин шул ук вакытта әйтүләре буенча мондагы экспонатлар арасында әлеге муляжлар гына. Ягъни чын подлинниклар, чын әйберләр әлегә юк. Шуңа күрә минем соң дуслар килә калсагыз, сез инде чын предметларны күрә алачаксыз. Шул Кырым ханлыгы чорыннан калган. Шушы бүлмәдә бөтен нәрсә быяла белән тышланган. Менә минем артымда шулай бик матур бизәкләр. Белмим, элек ничек булган, элек быяла булган микән, юк микән. Ләкин аңлашыла. Әгәр дә бөтен кеше менә булай бия башласа, ул бетәр иде аның буявы. Монда реконструкция әйтерсең лә гомер буе барган шикелле. Беренче килүдә дә нәрсәдер эшлиләр, икенче килүдә дә инде шактый вакыт үтте. Инде бу килүдә әйтерсең лә бөтен җирдә реконструкция. Безгә экскурсия үткәргән ханымнан сорадык, кайчанрак планлаштырыла тәмамларга. 2026 елда, ягъни киләсе елда. Ләкин дуслар, менә мондагы масштабларны карасаң,
1 ел эчендә моны төгәлләп чыгарлар дигән өмет юк. Ну, кем әйтмешли, карап карабыз. Хан сарае каршында нинди матур манзара, нинди матур йортлар. Монда Кырым татар архитектурасы ничек күрсәтелгән. Хан сараеның керү юлында, менә минем артымда махсус билге бар. Һәм анда язылган 1787 елда патша Екатерина II аны шулай ук бездә бит татарларда яратып Әби патша дип тә аттыйлар. 1787 елның хәтта төгәл датасы да күрсәтелгән 14 майында бакча сарайда булуы турында язылган. Монда хәтта русчада язылган һәм шул вакытта гарәп графикасы белән дә язылган. Экскурсоводтан сораган идем, хан сарае тирәли бу ярымны. Мин әйтәм, менә хан сарае, менә бу ров вокруг Ханского дворца дигәнем, экскурсоводшы миңа бик кырыс кына әйтеп, зинһар өчен безнең елгабызны кыерсытмагыз ди. Мин аптырап киттем, әйтәм, нинди елга, монда бер нәрсә юк бит. Ул әйтә, яңгыр яуганнан соң шушы, мин аны барыбер ярым дип атыйм, ярым тула яңгыр суы белән һәм яхшы гына шундый тирән генә бер елга барлыкка килә икән. Җәй көне ул корып бетә. Менә шулай. Ярым түгел, дуслар, елга. Бакча сарайда урнашкан хан сарае буенча экскурсия тәмам. Без гадәттә 2 тапкыр килгәнендә менә шушы капкалар аша керә идек, ләкин реконструкция булганлыктан ул хәзер ремонтта. Беләсезме, мине нәрсә гаҗәпләндерде? Хан сарае тирәли урнашкан урамның исеме Зоя Космодемьянская. Ни өчен, мәсәлән, ул хан сарае икән? Мәсәлән, шушы бакча сарайга нигез салган тарихи шәхес хан Гәрәйгә багышланган түгел, нәкъ менә Зоя Космодемьянская. Бу әлбәттә бик зур сорау тудыра. Ну, ярый, җәмәгать. Аның берәр нинди логикасы бардыр. Мин сезгә игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәм. Лайклар куярга онытмагыз. Комментарийлар язарга онытмагыз. Бу минем өчен дә, әйче өчен дә, һәм гомумән татар блогосферасы үсеше өчен дә бик мөһим адым. Дуслар, сезгә кыен түгел, ә безгә бик тә рәхәт булачак. Исәнлектә, саулыкта.